Питрәч районында бақша участоклары тоткан кешеләр шибеннәрнең артык күп булуыннан интегә. Шибеннәр һөҗүменнән хәтта сыналган чаралар белән дә котылып булмый. Бөҗәкләр ни өчен шул кадәр күп үрчегән, алардан ничек котылырга, әлеге сорауларга хәбәрчебез җавап эзләде. Запах с поля пошел, такой соответствующий, значит, завтра жди гостей. Биредә кунакларны күп санлы шибеннәр каршылый. Медик бер бакчачылык ширкәтендәге участокларны һәм йортларны санаулы секундлар эчендә бөҗәкләр тутыра. Саклану чаралары, аэрозольләр, сеткалар һәм ябыштыргыч тасмалар да шибеннәрне бетерергә ярдәм итми. Шибеннәр белән биредә беренче ел гына көрәшмиләр. Моның сәбәбен җирле кыш калдыкларынан күрәләр. Янәшәдә кышчылык фабрикасы бар. Тирестә бөҗәкләр тиз үрчи. Кыш тизәкләрен, калдыкларны безнең янәшәдәге кырга китереп түгәләр. Монда аларга үрчү өчен уңай мохит. Моңа гаҗәпләнәсе юк. Якын тирәдә ферма булса, шибеннәр тиз үрчи, якындагы корылмаларга таба очалар. Бу төр шибеннәр кеше өчен турыдан-туры куркыныч тудырмый, әмма бөҗәкләр куркыныч чирләрне таратырга мөмкин. Шуңа күрә азык-төлекне һәм кулларны юып йөрергә кирәк. Бөҗәкләрнең активлыгы салкыннар башлану белән кими. Мөршидә Җихан, Диана Дасаева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.